Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кийшә, хәзер булачак темалар турында. Спорт, мәдәният, эш һәм ял. Сентябрь ахырында беренче сменаны оештырырга планлаштырабыз. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов бүген нинди районнарда булды? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Күперләр салына, юлларда капиталь ремонт бара. Элекке күпер белән чагыштырганда инде буны әйтеп бетергесез. Быел сабарайында ничә чакрым юл яңартылган. Башкарылган һәм тәмамланачак эшләрне Руслан Судинов та күреп кайтты. Мобиль сырхауханәләргә урак исте җитте. Казан өлкәсенә, Яшел Үзән шәһәренә бармый торган кешеләрне күбрәк шундый кешеләрне чакырырга тырыштык. Ерак авылларда табибларны көтеп алучылар белән Алия Хайретдинова очрашты. Сайлауларга кадәр бер айдан әзрәк вакыт калып бара. Кем нәрсә белән шөгыльләнә? Рәмзилә Гафиятуллина белеште. Татарстанда 2 миллион ярым тонна ашлык суктырылганы. Бу шәчүлек мәйданнарының 40% дигән сүз уңышны җыеп алуга Буа һәм Тәтеш районнары зур өлеш кертә. Бүген алар ашлык суктыру һәм җирне шәчүгә әзерләү буенча алдынгылар рәтендә Рөстәм Миңнеханов бүген шулай ук әлеге районнарга сәфәр дә кылып, кырдагы эш барышы белән танышты һәм яңа социаль объектларны ачты. Район мәдәният йортлары нинди тормыш белән гөрләп торырга тиешлеген Айгөл Бәдретдинова күреп кайтты. Буа игенчеләре уракның экватор сызыгын узып булган мәйданнарның яртысыннан 125 мең тонна уңыш җыеп алган алар алда бара. Кырларда көн саен 152 берәмлек техника эшли, терлекчелектә дә уңай үзгәреш. 22 меңнән артык мөгезле эре терлекләре бар. Дәүләт программалары ярдәмгә килә. Яңгыр җитмәй дигәннәре, менә яңгыр килә, Алла берсә. Посевным у нас время осталось немного, уже все, можно сказать, пора начинать, почва не готова. Тоже здесь надо ускориться. Җирне чәчүгә әзерләүне тизләтергә кушты авыл хуҗалыгы министры. Район техника паркын яңарту буенча алдынгылар рәтендә. Ел катлаулы килүгә карамастан барлык программаларда сакланачак, диде президент. Ул авыл хезмәтчәннәрен коронавирустан сакланырга чакырды. Берегите себя, берегите своих близких. Подготовка школ, подготовка детей к школе. Это все равно год тяжелый, финансовые люди не все способны. Надо посмотреть, помочь, особенно вот этим многодетным. Буада президент үзекләндерелгән суд бинасын ачуда катнаша. Аны тулысынча яңартып, заманча техника һәм җиһазлар урнаштыралар. Нәтиҗәле эш өчен барлык шартларда тудырылган дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов. Менә мондый спорт комплексына шәһәрдә яшәүчеләр дә көнләшерлек. Импульс дип аталган универсаль объект республика бюджеты һәм республика программасы буенча төзелә. Баскетбол, волейбол, мини-футбол, тренажерлар залы. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, бу дөнья күләм ихтыяҗларга җавап бирерлек объект. Быел 4 ябык футбол манежы да төзеләчәк. Без Исландия тәҗрибәсен өйрәндек дип президент алар. Нәкъ менә шундый манежларда шөгыльләнеп, дөнья күләм турнирларда зур уңышларга ирешә. Спортивная база нашей столицы, она мирового уровня. Но мы не только должны думать о столице, нам важно, чтобы в каждом муниципалитете были все необходимые условия. Мы практически в этом году завершаем, чтобы везде были бассейны. Приветствую вас. Президентның эш сәфәре Тәтештә дәвам итте. Авангард хуҗалыгы кырында ул механизаторлар белән аралаша. Районда 117 мең тонна ашлык суктыралар, 1 гектарыннан уңыш 57 центнер. Район минераль ашламалар әзерләү буенча алдынгылар рәтендә. Зур игътибар терлекчелекне үстерүгә һәм районда тормыш сыйфатын яхшыртуга. 12 спортивных площадок. 12 спорт мәйданчыгы 8 фаб эшләп килә. Быел тагын бер яңа амбулатория ачылачак. Соңгы 5 ел эчендә 140 километр юл төзекләндерелде. Зрительный зал выполнен одежда сцены в национальном стиле. Тәтештә президент Киртәле авыл клубында карады. Республика программасы буенча ул тулысынча яңартылган. 50 ел элек төзелгән бинаны бүген тондырлыкта түгел. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, иң мөһиме аның мәдәни чаралар белән гөрләп торуы. Авыл клубы төрле милли оешмаларны берләштерүче үзәк булырга тиеш. Айгөл Бәдретдинова, Яңа гасыр каналы. Һәм бүген көннең икенче яртысында Рөстәм Миңнеханов Кама тамагына килде. Ул райондагы кыр эшләре белән танышты, комбайнчылар белән дә аралашып, хезмәт шартлары турында сораштырды. Кама тамагында бөртекләрнең 43% инде җыеп алынган, гектарыннан уртача 30 центнердан артык уңыш чыга. Шулай ук президент районда сыр җитештерүче һәм виноград үстерүче белән дә аралашты. Шулай да инде бүгенге төп игътибар өр-яңа Аргамак җәйге лагеренә иде. Әйдәгез, Рания Абдрахманова репортажын карыйк. Эш корпус, клуб, спорт мәйданчыгы ашхана. Кама тамагы районының гына түгел, республиканың да әле мондый җәйге лагерны күргәне юк. Рөстәм Миңнеханов аның әзерлеген беренче булып бәяләде.
Аргамак райондагы беренче балалар сәламәтләндерү лагере. Аны җәй балаларга республика программасы буенча төзиләр. Лагердәге корпусларның исемнәре аерым игътибарга лаек. Аларны төрле елга атамалары белән атаганнар. Әйтик, Кама, Идел, Ак Идел. Әйдәгез менә монысына кирип карыйк. Корпус эчендә исә балалар ял итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Тәрәзәдән Идел белән Кама кушылган җиргә бик матур манзара ачыла. Кама тамагына да өстән карасаң, 2 елга Идел һәм Кама кушыла. Менә шулай ук Аргамакның да 2 канаты сыман. Алар менә монда тоташка. Лагере җәйге сменалар өчен әзерләнгән. Анда 360 бала ял итә алачак. Ел саен 120-130 бала Кама тамагыннан монда ял итәчәк. Коронавирус пандемиясенә бәйле чикләүләргә карамастан быел Татарстанның шушындый лагерьләрендә 55 мең кеше ял итәр дип планлаштырыла. Балалар һәм яшьләрнең сәламәтлеге, ял итү шартлары республикадагы өстенлекле юнәлешләрнең берсе икәнлегенә президент та басым ясый. В 21 веке в современной России построен лагерь с нуля, так скажем, на открытой площадке. Это не реконструкция, это не капитальный ремонт, который мы производим в других лагерях, которые были построены еще в советское время. Республикада әлеге программа буенча 94 лагерь төзекләндерү планлаштырыла. Әлегә 16-сы әзер. Алар Анапа, Түбән Кама, Чистай, Минзәлә, Тукай һәм башка районнарда урнашкан. Тагын 7 районда эш дәвам итә. 2019-2021 елларга исәпләнгән программа өчен бюджеттан 7 миллиард сум акча тотырга җыеналар. Кама Тамак районыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Олар аны 40 ел көткән. Бүген Саба районының Кызыл Мише авылында яңа күпер ачылды. Мише елгасы аша салынган корылма бер юлы 3 торак пунктны тоташтыра. Алай гына да түгел, әле аккан суны да чистарта икән. Тиздән янәшәдә яңа юл да салыначак. Биредә тагын нинди зур эшләр башкарылганын Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Кызыл Мише авылы халкы яңа күперне озак көткән. 40 еллап хәзер инде әлеге корылмадан машиналар да җилдерә, җәяүләр дә курык Мише йөри. 15 эшче яңа күперне 1 ел эчендә өлгертә. Яшьләр өчен дә гомумән бөтен авыл халкы өчен дә бу күпер бик кирәк иде. Элекке күпер белән чагыштырганда инде буны әйтеп бетергесез. Күпер шушындый заман таләпләренә туры китереп, матур итеп, сыйфатлы итеп, киң итеп, бу инде автомагистраль шикелле шушындый уровеньда күпер төзелде. Мише елгасы янәшәсендә ачылган күпер су саклагыч зонасына кары ярлары беркетелгән. Иң гаҗәбе күпер астыннан аккан су махсус җайланма аша чистарып чыга. Яңартылган күперебез озын гомерле булсын. Анда инде гел яхшы эшләр генә эшләнсен. Күпер юллар төзелеше республика программасы кысаларында төзелә. Иң катлаулысы Балкаларны Мәскәү өлкәсеннән алып кайту була. 48-50 тонналы корылманы тимер юл аша Шәмәрдәнгә, аннары Кызыл Мишәгә китерәләр. Күперне обычно елганы үткәндә туры үтәбез под прямым углом, да, теге. Хәзер инде теге безнең угыл бар монда, урлык барга шуңа күрә сложность булды инде. Сабада күперләрне генә түгел, юлларны да тәртипкә китерәләр. Хәзерге вакытта Сатыш Байлар Сабасы юлында капиталь ремонт бара. Бардыгы 2 чакрым юлны төзекләндерәчәкләр. Иске юл бик тә тузган була, шуңа да яңасы иң беренче чиратта куркынычсыз була дип шандыралар. Ләкин заманча 2 полосалы юлны салу өчен әле 1 елга якын вакыт кирәк булачак. Су үткәргечләр белән бергә юл билгеләре, барьерлар да яңартыла. Беренче мәртәбә эшләнелде 90-нчы елда асфальт салынды. Менә ни белгәнчә уже 30 ел узганымы, ул нидән дә физик яктан да, мораль яктан да уже искерде инде. Монда планда да, продольникларда да, продольник профилендә дә уже хәзерге таләпләргә җавап бирмәй. Юлны капиталь төзекләндерү президент программасы буенча салалар быел Татарстанда шул рәвешле 300 чакрым ара яңартылачак. Саба районыннан Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше үлүе билгеле булды. Бу Казанда яшәүче 51 яшьлек хатын-кыз һәм Түбән Камадан 75 яшьлек ханым. Икесе дә үпкә ялкынсынуы белән хастаханәдә ятканнар. Республикада хәзер ковид юктырган 39 кеше ясалма сулыш алу аппаратына тоташтырыла. Соңгы тәүлектә вирус тагын 29 кешедә ачыкланган. Шуларның 23-е Казаннан, 4 кеше хастаханәгә озатылган, 25-е өйдә дәвалана. Ковид-19-га каршы көрәш алып баручы медицина хезмәткәрләренә түләүләр җәй ахырына кадәр озайтылды. Мондый карар Татарстан хөкүмәте сайтында басылып чыга. Исегезгә төшерәбез, өстәмә акча коронавирус юктырган пациентларга турыдан-туры ярдәм күрсәтүче табибларга каралган. Башта аларны 30 июньгә кадәр түләргә тиешләр иде, ләкин ул Владимир Путин кушуы буенча озайтыла.
Эшләрен дәвам итәләр. Татарстанда мобиль сырхауханәләр янәдән юлга кузгалды. Пандемия вакытында олар районнарга чыгуны туктатып тора. Бүген исә 4 машинаның 3-се инде сәфәрдә, берсе Яшелүзән районында булса, калганнары Чаллы һәм Спаста туктый. Күчмә сырхауханәләрнең берсендә бүген табиблар Яшелүзән районы Төньяк Нурлат авылындагыларны кабул итте. Җирле халык шәһәр табибларын ничек каршы алган соң тулырак Галия Хайретдинова. Наил Садриевның нәq 2 ел элек йөрәгенә операция ясыйлар, калага күренергә барырга җыенган. Мобиль сырхаухана 70 яшьлек абзыйдан өлгеррәк була. Монда мондый мобильный не килү безгә бик җайлы, бик уңайлы нәрсә инде. Так лучше? Так хорошо. Бүген Яшелүзән районы Төньяк Нурлат авылы халкын эш белгеч кабул итә. Окулист, кардиолог, невролог, аннары гинеколог, уролог, кан тамырлары хирургы булачак дип тә ышандыралар. Анда эштән дә китәргә кирәк, вакыт та кирәк әле аңа. Ярак та бит инде. Әмма монда мондый условияләр китерүчеләре вообще бик әйбәт бу. Безнең өчен бик әйбәт. Күчмә медицина комплекслары үз эшен әле 1 ел элек Тәтеш районында башлаган иде. Ул чакта мобиль сырхауханәне президент Рөстәм Миңнеханов шәхсән үзе күреп кайтты. Медицина ярдәме республиканың иң ерак авылларында да күрсәтелергә тиеш дигән бурыч куйдылар. Каладан килгән табибларга нигездә хроник авырулар белән исәптә торган кешеләр эләгә, андыйлар Нурлат авылында 3000-нән артык. Бу комплекска без Казан өлкәсенә ерак булганга күрә Яшелүзән шәһәренә бара алмый торган кешеләрне күбрәк шундый кешеләрне чакырырга тырыштык. Табиблар авылларга Татарстанның медицина үзәкләреннән юл тота. Алар РКБ, Казанның 7-нче, Чаллының 5-нче, Әлмәт район хастаханәсе белгечләре. Пациентларны кабул итүне без җирле табиблар белән сөйләшеп җайга салабыз. Аларның саны җитәрлек дип тапкач, авылга теге яки бу тармак белгече җибәрелә. Заманча медицина техникасы белән җиһазландырылган мобиль сырхауханәләр тыштан да аптырата. Менә көпчәкләренә генә карагыз. Буларга бернинди юлсызлыкта куркыныч түгел, димәк машина һәрбер авылга барып җитә алачак. Татарстанда фельдшер-акушерлык пункты булмаган авылларда бар әле. 1359-да халык саны 100 кешегә дә җитми. Алар янына табиблар үзләре киләчәк. Мобиль сырхауханәләрнең маршруты күптән билгеләнгән инде. Мәсәлән, монысы Яшелүзәндә тагын атна ярым торачак. Аннан Питрәш, Биектау, Балташка юл тота. Алия Хайретдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Элек таксистлар бирегә заказ буенча барырга да курыккан, хәзер исә рәхәтләнеп йөриләр. Әлмәттә 40 ел ремонт күрмәгән ишегалдын төзекләндереп бетерделәр. Безнең Ишегалды республика программасы әле халыкның футбол майданчыклы да иткән. Яңа архитектура формалары исә күзне иркәли ди монда яшәүчеләр. Уңайлыкларны парламент рәисе шәхсән бәйләде. Бүген ул нефтчеләр башкаласында иде. Эшне Фәрит Мөхәммәтшин район советы сессиясеннән башлады. Тассырның 100 еллык әлемен аягүрә басып каршылыйлар. Залда сугыш ветераннары, төзүчеләр, районның мактаулы гражданнары, нефтчеләр, Әлмәт кенә түгел бөтен республика үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр. Татарстаныбызга 100 еллык эстафетасы үзебезнең Әлмәтебезгә килеп җитте. И бүген менә шушы флаг астында, юбилей флаг астында без район советы, шәһәр советы утырышын үткәрергә дип исәпләп килдек. Район оешуга 90 Татнефтьнең 70 еллыгы, бүгенге 3 миллиард тонна артык кара алтын да шушы төбәктә чыгарылган. Татарстан икътисады нигезендә нефтчеләрнең тырыш хезмәте ди парламент рәисе. Төп мөһим менә мәсьәләбез бу монда теләгебез шушы 100 еллыкта үзенең районын, үзенең шәһәрен, үзенең республикасын үсешенә керткән өлешен халыкка, кешеләребезгә һәрберсенә рәхмәтебезне җиткерергә. Инде бу дөньядан киткәннәрен искә алып, аларның өлешендә балаларына, туганнарына җиткерергә дип. Тарихтан чынбарлыкка 100 чакрам велоквест, 100 сәгать тере тавыш, 100 өстәханә. Бүген Әлмәттә күләмле урам тайм проектына старт бирелде. Анда Фәрит Мөхәммәтшин дә катнаша. Күзгә кадәр шәһәр урамнарын һәр көнне спорт, мәдәни, мәгариф программалары көтә. Совет урамында да бәйрәм. Безнең Ишегалда республика программасы буенча иң зур Ишегалдан яңарттылар. Футбол кыры, 80 машина өчен урын, балалар мәйданчыклары, һәрберсе халык фикерен истә тотып эшләнә. Юллар вообще шәп. Прям шатман тушты юллар ясадылар. Шундый зур двор безнең. Укшәле туфли киеп йөрергә була хәзер. Әбиләргә дә. Шлепанцы белән йөрергә була. Искене яңарту өчен 23 миллион сум акча тотылган. 5 елда Әлмәттәге барлык 533 ишек алдында үзгәртәчәкләр.
ваши аплодисменты. Республика буенча 1000 артык ишек алдын яңартачаклар. Һәрберсен заманчалаштыру тәкъдиме халыктан тупланачак дип ышандырды Фәрит Мөхәммәтшин. Әлмәт районыннан Разик Гыймаев, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Иң ышанычлы һәм заманча электр чыганагы барлыкка килде. Чыгып йөрүче бүтән әйберне һәр бүтән электромонтер кем шунысында эшли, алар инде үзенең компьютерында, телефонында күрәләр. Югарыслан районында ачылган иң заманча корылманы Илдар Сафиуллин күреп кайтты. Татар балалары күп, татар телендә белем һәм тәрбия бирү аз. Siz bu məsələlərə barmaqaşa qaramağız. Бик җаваплы хезмәттәсез. Кайсы район башлыклары бүген шелтә һәм яңа бурычлар алды. Гөлназ Сыйфетдинова шул хакта. Сайлау кампаниясе үзенең иң кайнар чорына керә. Татарстан президенты өчен тавыш бирүгә 1 айдан азрак вакыт калып бара. Ул арада кандидатлар инде халык белән аралаша, очраша, урамнарда листовка таратып, дебатка әзерләнәләр. Сайлау алды ничкәлекләре турында Рәмзилә Гафиятуллина. Уңышлар теләп калкан. Гади генә түгел, милли ризыгыбыз өч почмак рәвешендә генә. Алда чыннан да көрәш көтә. Татарстан президенты вазифасы өчен. Бүген кандидат Рөстәм Миңнеханов үз штабындагылар һәм ышанычлы затлары белән очрашты. Залда спорт һәм сәхнә йолдызлары, сәнгать әһелләре, предприятие җитәкчеләре, ветераннар, республика үсешенә зур өлеш керткән шәхесләр. Наша задача стратегия 2030, она понятна. Значит, за счет развития экономики мы будем развивать нашу республику, повышать качество жизни наших граждан. Самая главная задача – это качественное образование, здоровье наших граждан, значит, перспектива будущего. Вот эти вопросы, они очень важны. Ышанычлы затлар исемлегендә 23 кеше. Хәзер алар дебатларда катнашып, сайлаучылар белән очрашулар үткәрергә хокуклы. Не время дилетантов. Хәзер дилетантлар вакыты түгел. Кемдер өйрәтергә, укытырга вакыт юк. Республиканы тәҗрибәсе булган Татарстанны алга алып баручы кеше җитәкләве кирәк. Без киләчәктә Рөстәм Нургалиевич, менә бу безнең халкыбызның рухи потенциалы, тарихи җирлегебез турында, тамырларыбыз турында һәрдаим уйларга тиешбез. Даже частные клиники отстают. Казандагы дәүләт сәламәтлек саклау учреждениеләреннән хәтта шәхси клиникаларда калыша. Шул ук 7нче хастаханә МКДЦ зур дәрәҗәгә ия үзәкләр. В команде в Акбарсе у нас... Узган ел Акбарсның үз батыры барлыкка килде, Татарстан капитаны. Аның ролен бызда мин башкарам, чын барлыкта Татарстан капитаны сез, Рөстәм Нургалиевич. Рөстәм Миңнеханов ышаныч өчен командасына рәхмәтен җиткерде. Это моя республика, да, я здесь родился. Если я что-то могу сделать для своей земли, для своих людей, конечно, я буду делать все. Россия коммунистлары партиясының кандидат Альфред Валиев штабында да иртәдән үк эш гөрли. Агитаторлар өчен басма материалларны төргәкләп, әзерләп куялар. Көндез аларны волонтерлар подъезддан подъездга кереп өләшә. У нас активно идет. Интернет киңлекләрдә актив рәвештә эш бара. ВКонтакте шелтәрендә генә 3 төркемебез бар. Моннан тыш Telegram каналларыбыз эшли. ЛДПРдан кандидат Владимир Сурчилов телевидениедагы дебатларга әзерләнә. Сайлау өндәмәләрен татар теленә тәрҗемә итәләр. Волонтерлары коронавируска тест тапшырган. Вот все люди, которые у нас задействованы. Безнең сайлау кампаниясында катнашучы һәркем тест узды, аручылар юк, шулай да без артык аралашуларны чиклибез. Гадел Россиядән кандидат булып баручы Альмир Михеев штабында да кызу эш өсте. Басма агитация чараларын барлыйлар. Бүгеннән аларны урамнарда таратачаклар. Сегодня у нас без бүгеннән агитациялар өчен урамнарга чыга башлыйбыз. Безнең активистлар листовкалар таратачак. Бу эш тынлык көненә кадәр дәвам итәчәк. Рост партиясының кандидат Олег Коробченконың Менделеевскийга барышы иде. Ул үзе һәм тарафдарлары халык белән очраша. Шул ук вакытта дебатларга әзерлек бара. Безнең бу көннәрдә һәр районда эшмәкәрләребез халык белән, оешма җитәкчеләре белән очраша. Мөһим сорауларны тыңлыйлар. 15 августта матбугатта агитация башлана. Материаллар безнең каналда һәм Болгар радиосында да эфирга чыгачак. Рәмзилә Гафиятуллина, Игорь Романов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Аларның өендә хәзер ут сүнмәячәк. Югары Осланда бүген яңа подстанция кулланышка тапшырылды. Аның егәрлеге бу районга гына түгел, хәтта күрше Иннополис белән Казан читендәге шәхси йортларга да җитәчәк. Кирәк икән, көчәйтү мөмкинлеге дә бар. Мондый заманча корылма Татарстанда әле юк иде. Заманча һәм тулысынча автоматлаштырылган объект турында алдагы сюжетыбыз.
Югарыстанда менә шундый акыллы счетчикларны 2 атналык урнаштырганнар. Хәзер электр күрсәткечен язып, почтага йөрисе юк, мәгълүмат үзе китә. Әле күптән түгел генә куеп киттеләр. Гомумән бездә электр энергиясе белән бәйле бернинди кыенлык та юк. Бүгеннән районда җил, яңгыр булса, ут сүнмәсме дигән борчылу да урынсыз. Югарыстанда яңа подстанцияны кулланышка тапшырдылар. Тантанага премьер Алексей Песошин килде. Станция дистанцион рәвештә эшләй. Аны әйтик, буадан эшләтеп җибәрделәр. Вот в эксплуатацию подстанции обеспечит дальнейшее интенсивное строительство промышленных объектов, индивидуального жилья в районе. Сегодня нужно отметить, что инновационное развитие экономики невозможно без цифровой трансформации. Әлеге объектны төзегәндә цифрлы технологиялар кулланыла. Хәзер инде барса да шушы компьютер негезендә алып бара, программа негезендә алып бара. Мин әйтер идем, менә инде киләчәктә шушы районның нигезе рәвештә энергия чыганаклык та бар. Ләкин хәзер бер туктаусыз дип әйтәм. Бүген ачылган әлеге корылма республикада бердән-бер иң заманча җиһазландырылган объект булып тора. Ул югары Ослан һәм әйләнә-тирә районнардан тыш Казанның 100 мең кешесенә дә хезмәт күрсәтәчәк. Әлеге объект тулысынча автоматлаштырылган. Хәзер линиядагы кыска ялганышны табу бернинди кыенлык тудырмый дип белгечләр. Короткое замыкание табыр өчен линияда. Анарга кирәк иде байтак вакыт. Һәрбер линияны сүндерергә, чыгарырга, Хәзер ул аны чыгармыйча терминаллар аша аны карый ала. Подстанциянең киләчәктә егәрлекне арттыру мөмкинлеге дә бар. Югарыстан районыннан Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. 5 ел эчендә Казан дөньяның иң чиста 5 каласы исемлегенә кергән. Бүген Илсурмешин шәһәр думасының бу чакырылыштагы соңгы сессиясендә 5 еллыкка нәтиҗә ясады. Әлегә вакыт эчендә башкала төзелеш өлкәсендә җитди рәвештә алга китә. Россия шәһәрләре арасында Казан торак фонды, мәдәният сарайлары, яшүсмерләр клублары һәм балалар лагерьларын капиталь төзекләндерү буенча үрнәк булып тора. Шәһәрдә дистәләгән яңа социаль объект барлыкка килде. Казан стала городом. Казан югары технологиялы медицина һәм сәламәт яшәү рәвеше шәһәре булды. Кунаклар һәм башкала халкы яратып ял итә торган 98 парк һәм сквер яңартыла. Казан дөньяның иң чиста шәһәрләре бишлегенә керде һәм юл хуҗалыгы торышы буенча Россиядә беренче урынны яулый. 5 ел эчендә Казан үзен бөтен дөньяга танытты. Республика башкаласында футбол, су спорты төрләре һәм WorldSkills дөнья чемпионатлары узды. Тагын бер казаныш Казан хезмәт батырлыгы шәһәре исеменә лаек булуы. Бүген сессия ахырында Илсурмешин башкала үсеше өчен зур өлеш кертүче хезмәт алдынгыларына дәүләт бүләкләре дә тапшырды. Татар балалары күп булып та белем һәм тәрбияне туган телдә алучылар бигаз. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов бүген район башлыкларын кызарга мәҗбүр итте. Айрыша күпчелек яшәүчеләре татар булган район башлыкларын. Ул бүген Казан артында Арчада зур очрашу уздырган иде. Яңа бурычлар куелды. Эшне үзгәрешне нидән түгелә, кемнән башларга җыйналар соң? Тулырак Гөлнас Сәфетдинова. Республикабызда 2 миллион 100 мең татар халкы яши. 1,5 миллионы үз телендә аралашмый. Безнең дә менә бу залда утыручыларның да кайберләре шул исемлектә. Сөйләшмәсәләр дә бүген аңларга туры килде. Очрашуда аралашу татар телендә генә барды. Гадәттә залдагы 80-90% кеше татар булып та, фәкать русча үткән киңәшмәләрне искә төшерә Марат Әхмәтов. Ник 2 телдә түгел? Шәхси үрнәк җитәкчелекнең бу мәсьәләдә тамырдан үзгәреш кертәлә. Ни дәрәҗәдә без үз телебезне хөрмәт итеп, аны яклап, саклап, сөйләшәбез, аралашабыз. Без үзебезне нәрсәдә күрмибез ди президент. Без сувенир халык түгел дип. Бу сүзләр 11 район башлыгы мәгариф мәдәният бүлеге җитәкчеләре кулагына Марат Әхмәтов һәр җирлеккә җентекле анализ ясый. Мәктәпләр әти-әни белән никадәр тыгыз элемтәдә, җитәкчелек никадәр татар җанлы. Мәктәп балалар бакчасы тормышында укытудан кала, милли чаралар нигә югала? Булар барысы да татар теленең кулланылу дәрәҗәсен киметә. Татар телендә белем бирү Арча районында 92% татарлар яшәгән районда 37%. Сез бу мәсьәләләргә бармагаша карамагыз. Бик җаваплы хезмәттәсез. Шәһәр мәктәпләрендә мәсәлән инде яшәр матур түгел, классның яртысы урыс балалар икән, без аны аларны татарча укыта алмыйбыз. Шуңа күрә шуңа килеп чыккан саннар. Минем өчен кайберләр аның күңелле яңалык булды. Без шушы методика белән үзебездә анализ ясаячакбыз. Нәрсә эшләргә, нәрсәне башланабыз.
үзебездә утырып планнарны ясарбыз. Иң түбән күрсәткечләр Биектау Мамадыш яшерүзән Питрәштә милли белем бирү мәдәният татар газеты журналларына язылу буенча саннарда уйландырырлык 3 оешмага бер генә гәҗит туры килә. Бүгенге анализдагы күрсәткечләрне, аларны безнең башлап җибәрә торган эшебезнең нигез күрсәткечләре дип алабыз инде. Һәм инде алар менә ел тәмамланганнан соң, яисә тагын күпмедер вакыт үткәргәннән соң ни дәрәҗәдә районнарда бу күрсәткечләр үзгәрер, ул районнардагы эшчәнлекнең эчтәлеге турында сөйләячәк. Комиссия башлыгы бүген 3 төп бурыч куйды. Битараф өлкәләрне табып чарасын күрергә, эшне үзеңнән башларга, вакытлы матбугатка ташландык мөнәсәбәтне үзгәртергә. Бу исемлекне дәвам итеп була. Димәк, татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе бу мәсьәләгә әле бер генә әйләнеп кайтмаячак. Арча районыннан Гөлнас Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм сәламәт булыгыз. Исәнмесез, киләсе тәүлектә безнең инде һава торышы көтә икән. Монысын иганәчнең мәгълүматын ишеткәннән соң белербез. Данил Мастер белән берлектә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнгән уникаль аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның өчдә проектын китереп бирү һәм урнаштыру бүлеккә. Казан шәһәре, Бастани урамы 23-нче йорт. Телефон номер 260-766. Данил Мастерга һәр клиент кадерле. Покупай выгодно в аптеках Икона, аптеках от склада и бережных аптеках. Нурофен Экспресс 219 рублей, Тантум Верде 259 рублей, Троксивазин 349 рублей. Покупай выгодно в аптеках Икона, аптеках от склада и бережных аптеках. Республика халкының кубакча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. Августның 1-сеннән 31-на кадәр Икона, аптека от склада, бережные аптекаларында покупай выгодно ташлама белән сатып ал акциясе дәвам итә. Үзегезне саклагыз, сәламәт булыгыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда болытлы яңгыр явачак, 20 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада сүрән көн, явым-төшемнәр, 18 градус җылы. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида яңгыр, җылылык 20 градус. Төньяк-көнбатышта циклон йогынтысында шулай ук яңгыр явачак, температура нибары 15 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар-Буа Чүпрәледә болытлы, явым-төшемнәр 17 градус җылы. Чистая Нурлатмада Чирмешәндә шулай ук яңгыр көтелә, 18 градуска кадәр җылы була. Россия Ислам институты 2020-2021 уку елына лингвистика, журналистика, теология юнәлешләре буенча студентлар кабул итә. Документларны 14 августка кадәр бирергә мөмкин. Казандагы телефон 251 01 55. Минем умыртка бүсерен алдылар инде һәм кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост умыртка баганасын алдынгы технология буенча операциядән башка давалый. Бүсер үзе нерв һәм кан тамырларын азат итеп үз урынына тартыла башлый. Авырту китә, хәрәкәт итү җиңелләшә. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак, 17-19 градус җылы. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Акбарс домнан фатирлар. Айына 6500 сумнан ипотека. Кайда без шунда сезнең өегез. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 295-77-77 һәм akbars.dom.ru сайтында карагыз. Учись в Казани, живи с Акбарсдом. Квартиры в ипотеку от 6500 рублей в месяц. Звони 295 77 77.